Бүгін Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль бәйгенең сайла балу турлары башлана. Шул уңайдан студия безгә әлеге фестивальне оештыручыларны чакырдык. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. 20-21 октябрь көннәрендә Казанның Сәйдәш мәдәният үзәгендә Татарның моң патшабикәсе Әлфия Авзалова исемендәге 2нче халыкара фестиваль бәйгенең сайла балу этабы башлана. Фестиваль легендар җырчы истәлегенә багышлана һәм аның иҗади мирасын саклап калу максатыннан чыгып уздырыла. Без бүген әлеге мәдәни чара турында сөйләшү өчен студиягә Әлфия Авзалованың иҗатын саклау һәм үстерү фонды президенты Әлфия апаның кызы Зөлфия Нигъмәтҗанованы һәм Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленың сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Айрат Хәмитовны чакырдык. Хәерле көн, Зөлфия ханым, хәерле көн, Айрат әфәнде. Хәерле көн. Икенче фестиваль дип әйтәбез. Менә беренчесеннән нәрсә белән аерылу? Гадәти сораудан башлыйк әле әңгәмәне. Ну, иң беренчесе бу авыр заманда үткәрү, пандемия вакытында мондый дәү фестивальләрне үткәрергә бик авыр, һәм инде җиңел яктан онлайн ягы да бар. Шуңа күрә күбрәк кеше катнашу, ерактагы кешеләрнең монда катнашу мөмкинлеге арта димәк. Шуңа күрә аның да үзенә күрә бәхете бар. Инде фестивальгә килгәндә бүген көндә бик тә күп заявкалар, бик тә күп онлайндан карыйбыз. Инде ни димәктән җыр һәм бию ансамблемында мин утырам бу фестиваль янында. Минем әйтәсем килә, ни димәктән җыр һәм бию ансамблендә Әлфия апа заманында 2 ел эшләп киткән. Минем өчен ул ветеран, җыр һәм бию ансамбле ветераны. Шуңа күрә без ят кеше түгел, кеше түгел, шуңа күрә фонд белән бергә якты элемтәдә эшлибез. Һәм инде бу фестивальне җыр һәм бию ансамбле үз кул астына алды. Быел әзрәк ничек әйтим инде, шушы онлайн дигән чаралар үтәчәк бит инде. Безгә күбесе җибәрделәр видеоларын, менә аудио язмаларын, видео күбрәк видео гомумән менә Америкадагы кем катнаша безнең фестивальдә? Америкадан, Кубадан, хәзер әйтәм, Канададан, Үзбәкстан килде, офлайн була, кыз уже килде. Бүген бездә катнаша, беренче турга килде Үзбәкстаннан кыз. Хәзер әйтәсем килә, менә шул отличие, шул ничек әйтәм? Айырмасы шунда. Әмма ләкин барыбер Алла бирса, бүген карый башлыйбыз бөтенесен, кем офлайн, кем онлайн, бөтенесен карыйбыз зур экранда. Менә кем бездә заявка бирде, шуларны бөтенесен карыйбыз. Шуңа күрә Алла бирса, бүгенге көн бик шундый авыр була безнең өчен, әмма ләкин бик җаваплы да, шатлыклы һәм җаваплы да. Дөньяга сибелеп яшәгән татар өчен әлбәттә халыкара фестиваль нормаль хәл булырга тиеш инде. Ләкин хәтерләсәгез, беренче фестивальне үткәргәндә тәнкыйть итүчеләрнең телендә нәрсәгә безгә ул дәрәҗәдә теге халыкара фестиваль итеп үткәрергә, үзебезнең район кешеләрен күбрәк иҗатны ашырга тырышырга кирәк, яшьләрне тартырга кирәк дигән сүзләр ишетелде. Сез монда килешәсезме? Беләсезме, чыннан әйткәндә, халыкара нишләп ул халыкара? Үзебезнең Татарстандагы гына фестиваль булса, безнең бит татарлар Казанда гына тормыйлар, Татарстанда гына тормыйлар. Күпме безнең дөнья Америкада, Канадада, Австралиядә, Төркиядә, бөтен җирдә, Финляндиядә безнең татарлар бөтен җирдә бар, шулай бит. Шуңа күрә аларның например, теләкләре бик зур, онытмаска аларның традицияларын. Шуңа күрә гадәтләребезне онытмаска. Бу көндә менә бу фестиваль бөтен татарларны берләштерү үзебезнең мәркәз Казаныбызда. Менә төп сәбәбе үзебезнең телебезне, динебезне, гадәт-гадәтләребезне бөтен дөньяга күрсәтеп, нинди бик халык татар халкы. Җыр ягыннан, бию ягыннан, нәфис сүз ягыннан, һәм инде гадәт-гадәтләребезне онытмыйча, киемнәребезне онытмыйча, ничек итеп матур итеп без аны бөтен дөньяга күрсәтергә тиеш. Төп сәбәбе, һәм инде безнең өчен, минем өчен шул фестивальдә ниндидер яңа йолдызларны табып, үзебезнең ансамбльгә чакырып, алар эшләргә тиешләр, һәм инде татар милләтенең югары
дәрежеге күрсәтергә тиешләр дип ышандым. Менә беренче фестиваль үткәргәннән соң тагын бер тәнкыйть булды. Башка фестивальләр шикелле заман шалаштырып, татарның традицион көйләрен бозуга юл куелмасмы дигән шик белдерелгән иде. Бармы моң? Бармы яшьләр арасында менә шу Әлфия апаның традициясын дәвам итүче буын? Һәрбер буында да, һәрбер буында мын дигән сүз татар халкы булганда мын бетми. Әлфия апа үз чорында моңлы, хәзерге бу вакытта да моңлы җырчыларыбыз бар. Алар бит гомергә тыңлап үсеп, һәм инде үзләренә йөрәкләре аша шул моңны җиткезеп, бүгенге көндә алар инде оста җырчылар бар. Моң бер кайчанда әйтергә бит тел бетә, мәктәпләр ябыла. Моң булган вакытта тел дә бетмәс, моң да бетмәс. Иншалла. Бит бу фестиваль битте дә, алар андашлы без таралыштык та алай түгел. Без бит алар белән мастер-класслар үткәрәбез. Аларны тагын да өйрәтә башлыйбыз. Консерваториягә кемдер урнаша, кемдер исемнәр ала, һәм инде тур эшлибез. Теге елны без Мәскәүгә бардык. Мәскәүдә анда пандемия тагын башланды, тагы юл ябылды. Шуңа күрә планнар Америкага бардык кайттылар. Алып бардык, именно шул лауреатларны алып кайт. Беренче урыннарны алды, алар бөтенсе дә бардылар Америкага. Анда да беренче урынны алып кайттылар. Беренче фестивальдә нихәт тәкъид булса, бу көндә безнең өчен әйбәт. Демәк, битараф түгел кеше. Битараф түгел. Без бит өйрәнәбез. Бөтен кеше дә гомерендә килеп өйрәнә алмый. Опыт кирәк бәрабәр. Шуңа күрә без бу фестивальне үсеш өчен кирәк. Кемдер фестивальдә бар 20 ел үтә, 30 ел, аларның үзләре сукмаклары бар. Монда эш әйбер бар. Бию, вокал һәм нәфис сүз. Бу бөтенесе дә Әлфия апаның бригадасы заманында булган әйберләр. Шуңа күрә без аның рухында тотып, менә шул стилендә тотып, стиль димәктә әйтеп киттегез, без аны бозарга тиеш түгел. Татар маңын нинди генә формага син кертмә, аны бозып булмый. Аны бүгенге темада да бар, яшьләр темасында да бар була. Һәм инде үзебезнең стандарт дибез инде классик нигезендә алып барсак та була. Шуңа күрә безнеке классик нигезендә алып барырга тиеш без бу фестивальне. Бу бәйгенең гала концерты турында да аерым әйтеп китсәк иде. 23 октябрьдә Алла берсе пирамида залында без бик матур гына чыгыш ясыйбыз. Ул безнең гала концерт үтәчәк. Бөтен кем беренче урыннарны ала, һәм инде лауреатлар бөтенесе дә шул залга килеп, матур итеп тамаша, концерт тамашасы шунда үткәрәбез. 22 октябрьдә Әлфия залының үзәгендә анда котлау минутлары булачак. Кем җиңде, бөтенесенә шунда чакырып, матур итеп үткәреп, чөнки вакытны концерт вакытында аларны бүләкләү, ул вакытны озакка китәчәк. Шуңа күрә аерым эшлибез. Салават безнең Салават Зәки әйтмешли, бездә бөтенесе дә бүгенге көндә инде җиңүчеләр. Рәхмәт студиягә килүегез өчен. Рәхмәт. Юлдаш булсын. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Кеше киткәннән соң да аның җыры кала дибез. Ләкин вакытлар үтү белән тоныкланмасын, онытылмасын өчен ул җыр һәр заманда да яңгыраудан туктамаска тиеш. Чөнки Әлфия апаның җырлары татарның моңга төрелгән бәгъре җаны ул. Исәнлектә күрешик.